Төлке, куян һәм әтәш әкияте. Булган ди төлке белән куян. Төлке боздан, куян кайрыдан өй салганнар. Матур яз җиткән. Төлкенең өе эрегән дә аккан, ә куянның өе һаман шул килеш калган. Менә төлке кунып чыгарга куяннан рөхсәт сораган. Ә соңыннан куянны үзен үк куып чыгарган. Куян елый-елый бара икән. Аңа эт очрый. «Һоу, куян, нигә елыйсың?» дигән аңа эт. «Нигә еламаска? Минем өем кайрыдан, төлкенең өе боздан салынган иде. Төлке миннән кунып чыгарга гына рөхсәт сораган иде, соңыннан үземне куып чыгарды». «Елама, куян, мин аны куып чыгарырмын», дигән эт. Алар өй янына килгәннәр. Эт өрә башлаган. «Төлке, чык, бар, кил! Һоу! Балта кайрыйм, пычак кайрыйм, сикереп төшәрмен дә өзгәләрмен», дигән төлке. Эт курыккан да чыгып качкан. Куян елый-елый тагын юл буйлап китеп барган. Аңа аю очраган. «Нигә елыйсың, куян?» дигән аю. «Ничек еламаска? Минем өем кайрыдан, төлкенең өе боздан салынган иде. Төлке миннән кунып чыгарга гына рөхсәт сорады, соңыннан үземне куып чыгарды», дигән куян. «Елама, куян, мин аны куып чыгарырмын». «Юк, куа алмассың шул. Эт барган иде, куып чыгара алмады. Син дә куа алмассың», дигән куян. «Юк, куармын». Аю белән куян кайры өйгә киткәннәр. «Төлке, бар, чыгып кит!» дип акырып җибәргән аю. Ә төлке алырга мич башыннан. «Мич башында балта кайрыйм, пычак кайрыйм, сикереп төшәрмен дә өзгәләрмен». Аю курыккан да китеп барган. Куян елый-елый тагын киткән. Юлда аңа үгез очраган. «Нигә елыйсың, куян?» дигән үгез. «Ничек еламаска? Минем өем кайрыдан, төлкенеке боздан салынган иде. Төлке миннән кунып чыгарга гына рөхсәт сораган иде, соңыннан үземне куып чыгарды», дигән куян. «Әйдә, куян, киттек. Мин аны куып чыгарырмын». Эт барды, аю барды, куып чыгара алмадылар. «Син дә куа алмассың». «Юк, куармын». Алар өй янына килгәннәр. Үгез үкереп җибәргән. «Төлке, бар, чыгып кит! Мич башында балта кайрыйм, пычак кайрыйм, сикереп төшәрмен дә өзгәләп ташлармын», төлке дигән. Үгез курыккан да йөгереп качып киткән. Куян тагын да елый, элекеннән дә каты елый икән бу. Аңа җилкәсендә чалгы салган әтәш очраган. «Нигә елыйсың, куян?» дигән әтәш. «Ничек еламаска? Минем өем кайрыдан, төлкенеке боздан салынган була. Төлке миннән кунып чыгарга гына рөхсәт сораган иде, соңыннан үземне куып чыгарды», дигән куян. «Әйдә, киттек. Мин аны куып чыгарырмын». «Кикрику! Кикрику!» «Юк, әтәш, куа алмассың. Эт барды, аю барды, үгез барды, куып чыгара алмадылар. Син дә куа алмассың. Киттек өең кырына». Алар өй янына барып җиткәннәр. Әтәш тәпиләре белән тибенгән, канатлары белән кагынган. «Кикрику! Җилкәмдә чалгы тотам, төлкене чабып бетерәм. Тиз төш, мич башыннан, төлке, хәзер үк чыгып кит моннан». «Хәзер, аягыма гына киям. Җилкәмдә чалгы тотам, төлкене чабып бетерәм. Тиз төш, мич башыннан, төлке, хәзер үк чыгып кит моннан». Туңымны гына киям.
Әтәч тагын ныклабрак кычкырган. Җилкәмдә чалгы тотам, төлкене чабып үтерәм. Тиз төш мич башыннан, хәзер үк чыгып кит моннан. Төлке өйдән чыгып качкан. Әтәч белән куян өйдә бергә рәхәт-рәхәт тора башлаганнар. Әнә дә булса торалар ди.